Гатиқа белән Хадиша бер көнне билгеләп, ул көнне Хәзрәти Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең туганнарын барып, Хувайлидтән Хадиша радияллаһу анханы сорадылар. Ул көн Хадиша радияллаһу анха кунакларын бик зурлап каршы алды. Өен оҗмах сыман итеп зиннәтләде. Шулай ук Хәзрәти Расули Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм өчен мәҗлеснең түрендә бер курси хәзерләп куйды. Моннан соң Курайш кавымы башлыкларын кунакка дәште. Барчасы килделәр. Җиңел акыллы Әбу Җәһил дә килеп, Хадиша бу курсине минем өчен кылган дип уйлап, курси өстенә күркә кебек югары менеп утырды. Хәзрәти Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәм аның туганнарын соңрак килеп, утырырга урын булмагач, аяк өстендә басып калдылар. Моны барып, Хадиша радияллаһу анхага хәбәр иттеләр. Һәм шулай ук Әбу Җәһилнең курси өстендә утырганын сөйләп бирделәр. Хадиша радияллаһу анха Әбу Җәһилне курсидан төшерегез, аның урынына Мөхәммәдне утыртыгыз дип бирде. Бәс, әйдә үкчәңне күтәр, бу синең өчен хәзерләнгән урын түгел дип, Әбу Җәһилне ишектән туган кашырны курсидан өстерәп төшерделәр. Аның урынына Хәзрәти Расул саллаллаһу алейхи ва сәлләмне утырттылар. Мәҗлес тәмам булгач, Хәзрәти Расул саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең агалары торып бастылар. Һәм Хадишаның атасы Хувайлидкә сүз хатып әйттеләр. Я Хувайлид, мәҗлисең котлы, мөбарәк булсын. Без сиңа ни өчен килдек диделәр. Кунак буларак диде Хувайлид. Шуннан соң Пайгамбар саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең туганнары, без сиңа шуның өчен килдек. Кардәшебез Мөхәммәдкә кызын Хадишаны сорарга һәм сезнең нәсел белән безнең нәселебезне кушырга теләк белдерәбез. Мәҗлисең мөбарәк булсын дип әйттеләр. Хадишаның әтисе Хувайлид Хәмзәне бик ярата иде. Хәзрәти Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең кардәшләреннән бу сүзне ишеткәч, "Әй Бәни Хашим улылары, безнең кызыбызның мәхрен сезнең ятим булган Мөхәммәдегезнең түләргә хәленнән килмәс, моңа көче җитмәс" дип әйтте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең агалары, "Әгәр аның хәленнән килмәсә, безнең хәлебездән килер. Безнең барча малыбыз аның хезмәтеннәндер. Ни кадәр мәхр сорасагыз, баш үсте, бирегә көчебез җитәр" дип җавап бирделәр. Шул вакыт Хувайлид үзе өчен 1000 мискал алтын һәм мәхр өчен 10,000 алтын сорады. Шунда ук кирәк кадәрлесен чыгарып бирделәр. Хувайлидне разый иттеләр. Ярашу шуның белән тәмам булды. Ул көнне Хадиша радияллаһу анха байына да, фәкыйренә дә һәм барча Мәккә халкына да ул кадәр яхшылыклар эшләде ки, хисабын бер Ходай беләдер. Ярашу вакытында бер табак алтын җибәреп, мәҗлескә җыелган бәндәләрнең өстенә чәчтеләр. Ул көнне һәр кем улысы, кечесе шатланыр, сөенер иде. Мәгәр Әбу Җәһил мәлгун генә көнчелегеннән йөрәгенә түзә алмыйча дивана була язды. Ул кичне күзенә йокы кермәде. Иртә торып Хувайлид катына килде һәм Хадиша радияллаһу анханың Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә гашыйк булганын белдерде. Хувайлид: "Эш үткәч әйтеп торудан ни мәгънә? Нигә кич әйтмәдең?" дип әйтте. Әбу Җәһил: "Мин ул чагында исерек идем" диде. Моннан соң Хувайлид бу сүзләрне халык арасында сөйләп йөрер булды. Бәс Бәни Хашим җыелып Хувайлид каршына килделәр. Хәмзә әйтте: "Я Хувайлид, Кәгъбә халкы өчен, Габделмөталиб рухы өчен, Лат Манат һәм Гуззат гыйззәте өчен. Әгәр бу сүзеңнән кайтмасаң, сине кылычым белән ярырмын. Хәзер үк кардәшем Мөхәммәдне Хадиша белән бүген зөфәф кылыр" диде. Хәзрәти Хәмзә Курайшның улысы иде. Мәккә халкы арасында сүзе өстен иде. Хәмзәдән куркырлар иде. Бәс Хувайлид Хәмзәдән бу сүзне ишетеп, чарасыз разый булды. Шунда ук Хәзрәти Расул саллаллаһу алейхи ва сәлләмне чакырып китерде. Хәзрәти Расул килде. Кояш белән ай бер йолдызлыктан бер-берсенә якын булып кушылды. Бу вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм 25 яшендә иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккәдә туды. Аннан
Мәдинәгә күчте. Үзе Ибраһим галәйһиссәлам нәселеннән, Көрәйеш кабиләсеннән, Хашим ыруыннан иде. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәләмнең нәселе Гатнанга чаклы ачык билгеледер. Аннан ары Әдәм галәйһиссәламга чаклы булган нәсел чылбырында ихтилаф күптер. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәләмнең бабаларының чын исемнәреннән башка һәр берсенең ничә куниясе бардыр. Һәр кунияның бер сәбәбе бардыр. Аларның һәр кайсын бу китапта китерү мөмкин түгел. Бу уңайдан Табаринең китабына мөрәҗәгать итәргә була. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәләмнең нәселе китап башындагы шәҗәрәи мөбәрәкәдән каралыр.